biz менә шундый бәйрәмне ни өчен оештырдык? Менә беләсезме? Безнең татар балалары гореф-гадәтләрен, үзенең гореф-гадәтләрен саклап, белеп, менә шу бәйрәмнең әһәмиятен белер, аңлар өчен шуларны без оештырабыз. Һәм менә бу бәйрәмне көтеп торсыннар өчен. Бүген бәйрәмгә без балалар белән килдек, кызым белән, улым белән. Бик күңелле, рәхмәт яусын сезгә. Оештыручыларга рәхмәт яусын. Бик күңелле елда киләбез. Бик яхшы миңа ошады бу бәйрәм. Мин батутларда сикердем, аниматорларның чыгышын карадым, элекле тәмле плауны ашадым.